Өфі дәүләт авиация техник университеты Башкортостандың абруйлы белем усагы. Техник юнәлештә белгечләр әзерләүсе зур фәнни үҙәк. Бынан тыш, университет хәрби әзерлек албарусы бердән-бер югары уку йорты. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Өфө дәүләт авиация техник университетының хәрби уҡыу үҙәге етәксеһе Мәхмүт Биглов. Һаумыгыз. Исәнмез. Шулай итеп, быйылғы ҡабул итеү кампанияның төп үҙенсәлеге тип әйтәйек, документтарҙы онлайн ҡабул итеү. Бына был йәһәттән һеҙҙең вузда ул эш нисек ойошторолған? Башкортостан Республикасы башлығы Ради Фәрит улы Хабировның ойырым указына чаклы, 2 июльдән документларны ғәдәттәгечә кабул итә башладык. Әйтергә кирәк, 2 июльгә хәтле без дистанционно принимать иткән идек. Хәҙер ҡәҙимге режимда эшләйбеҙ, тимәк. Әйе. Консультациялар ойоштороламы был йәһәттән эш нисек һеҙҙең? Консультациялар ойошторола. Һәр факультетның вәкилләре приемный комиссияда эшләр. Приемный комиссия сотрудниклары, факультет вәкилләре төрле сорауларға җавап бирәләр, киңәш бирәләр. Бу мәсьәләдә әйбәт кенә рөхсәт ителә. Һәм Өфө дәүләт авиация техник университеты бердән-бер хәрби әҙерлек албарусы югары уку йорты дип элан иткәйнек бит инде. Һеҙҙең ошо хәрби уҡыу үҙәгенә уҡырға инер өсөн ниндәйҙер махсус әҙерлек кәрәкме, йә булмаһа махсус экзамендар алаһығыҙмы? Әйе, дөрөс әйтәсез. Хәрби уку үзәге безнең университетта гына эшләй. Әйтергә кирәк, 3 юнәлеш буенча. Без солдатлар, запастагы солдатлар әзерлибез, запастагы офицерлар һәм кадрдагы офицерлар әзерлибез. Әйтергә кирәк, солдатлар запастагы, также офицерлар запастагы, оларны біз 2-нче курстан принимать итәбез хәрби үзәккә. Кадрдагы офицерларны біз 1-нче курстан принимать итәбез. Әйтергә кирәк, бердәм дәүләт экзаменынан башка абитуриентлар махсус күнегүләрне сдавать итәргә тиешләр. Йөгерү 100 метрга, йөгерү 1 километрга, турникта күтәренү. Бөтен факультеттарда ла кабул итәһегеҙме студенттарҙы, әллә махсус факультеттарҙан гына әҙерләйһегеҙме? Бүгенге көнгә запас офицерлар әзерләү буенча һәм запас офицерлар әзерләү буенча 100 кешегә арттырылды. Кадрлы офицерларны біз 2 факультеттан алабыз. Авиация двигателләре факультетынан һәм авионика һәм инфокоммуникационная технология факультетынан алабыз. Нинди специальностьлар? 2 специальность: проектирование авиационных двигателей, 1 специальность, икенчесе система управления летательными аппаратами. Тагыла шул һорау кызыксындыра. Һеҙҙең был уку үҙәгенә ҡыҙҙарҙы алалармы уҡырға? Хәрби уку үзәгенә без күбесенчә, конечно, егетләрне алабыз. Әйтергә кирәк, 2 факультеттан ФИРТ, факультет информатики, робототехники, факультет авионики, біз конкурс нәтижесінде кызларында конкурска участвовать итәргә рөхсәт бар. Теләк белдерәме кызлар? Кызлар бик теләк белдерәләр. Әйтергә кирәк, кызлар арасында конкурс 6-7 кешегә җитә. Егетләр арасында 2,5-3 ярым. Кызлар арасында югаррак. Кызлар арасында югаррак, потому что кызларны без үзебезнең документлар буенча
общий численностьтен 15% гына аларга мәҗбүрбез. Һеҙҙең хәрби уҡыу үҙәген тамамлағас, был студенттарға ниндәй мөмкинлек бирә? Хәрби үзәкне тамамлагач, практически безнең выпускниклар ике специальность ала. Гражданский специальность, гражданнар специальности и хәрби специальность. Мәсәлән, хәрби үзәкне беткәч, лейтенант званиясында кадровый офицерлар хәрби хезмәткә направляться итәләр 3 елга. Шушы 3 елдан соң алар яки дәвам итәргә телиләр, хәрби хезмәтне дәвам итәргә теләмәсәләр, шул үзенең алган специальности буенча эшләргә мөмкинчелек бар. Университетларда, заводларда, төрле учрежденияларда. Хәрби училищелар менән сагыштырып карасак. Хәрби училищелар белән чагыштырганда безнең хәрби үзәк ул университет эчендә бәләкәй генә түгел, военный училищены әйтергә кирәк була. Военное училище внутри вуза. Әгәр инде военный, то есть кирәкми барырга, әгәр хәрби офицер дәрәҗәсен алырга теләсәң, Мәскәүгә, или Санкт-Петербургка, или Свердловскига, или Красноярскига, допустим, барырга бармасак та, безнең үзебезнең Уфада, Башкортстанда, безнең университетка кереп, военный хәрби үзәкне бетереп, 3 ел хәрби хезмәттә булып, бөтен өлготалары белән файдаланырга була. Димәк, был Өфе дәүләт авиация техник университеты студентларының бер шундай өстенлеге, шулай бит инде. Тагы бер тапкыр кабул итү кампаниясына әйләнеп кайтканда, университетка укырга инер өчен ниндәй имтихандар бирү кирәк? Безнең институтка керү өчен, инү өчен юнәлешләр буенча математика профильная, рус теле һәм юнәлешләр буенча физика, информатика и общество знания. Предметтар буенча минималь балл нинди булырга тиеш? Минималь баллар рус теле белән физика 40 балл, математика 39, информатика 46, общество знания 44 балл булырга тиеш. Минималь балл. Һәм ул ел һайын үзгәреп тора, шулай бит инде. Укучыларның бердәм дәүләт имтиханын нисек тапшыруына карап. Бунан тыш, бердәм дәүләт имтиханы һөҙөмтәләренән тыш, һеҙ тагыла техникум, колледждарда тамамлап килүселәрдә айрым имтихандар буенча, кабул итү имтихандар буенча кабул итәһегеҙ һәм ниндәйҙер көтөлмәгән осраҡтар килеп туһа. Мәҫәлән, абитуриент коронавирус менән сирләп китһә, был осраҡта ни эшләйһегеҙ? Әйтергә кирәк, ондай очраклар бик сирәк булырга мөмкин. Ондай очракта безнең резервный көн, запасной көн, әгәр дә инде булачак студент или абитуриент дип әйтәбез бит инде, шундай вакыйга эләксә, значит, уважительная причина булса, ул вакытта резервный запас көн белән файдаланачак. Файдалана ала. Магистратурага инеү шарттары ниндәй? Магистратурага инү шартлары шулай ук, сроклары буенча. Ну, бу сорауны лучше безнең, конечно, үзебезнең приемный комиссия сайтында бик әйбәт итеп язылган, укырга Танышырга мөмкин. Танышырга мөмкин. Һәр вуз үзенең студентларына ниндидер өстәмә стипендиялар түләй. Югары стипендияга кемдәр дәгъва итә ала? Бердәм дәүләт имтиханы 250 баллдан да өстәрәк булса, 10 мең сум аена беренче семестрда түләнә.
10 мең. Әгәр инде ул олимпиадада җиңүче булса, призер олимпиада, бу инде бер мәртәбә 50 мең сум. Әгәр инде 100 балл җыйса кергән чакта, онда инде 100 мең. Единовременно дип атала инде. Бер тапкыр бирелә торган стипендия. Бер тапкыр бирелә торган стипендия 100 меңгә 100 мең сум тәшкил итә. Һеҙҙең студенттарығыҙ бай ғына була. Дөрес әйтәсез. Көндөҙгө бүлеккә ингән Әйтергә студенттарығыҙ. кирәк, кемнәр менә безнең хәрби уку йортында укый, программалары офицерлар, кадровый офицерлар, оларга безнең министр обороны министры тоже дополнительно стипендия түлей. Әйтергә кирәк, что беренче курста стипендияга дополнительно 1,5 стипендия өстәлә. Әйтергә кирәк, әгәр инде студент ай сайын алса 2000 сум, еще 3000 сум безнең өстәлә. Икенче, өченче, дүртенче, бишенче курсларда 3-4 стипендия. Әгәр инде гел 5-легә 4-легә укысаң, да 4 стипендия. То есть 2000 тапкырлыйбыз 4-кә 8000, получается 10 000 сум айына безнең хәрби кафедраларда заниматься иткән егетләр шул стипендияны алырга мөмкин. Шундай әйтергә кирәк, андый студентлар бездә бик күп. Абитуриентларга нинди теләктәр yetkерәһегез? Абитуриентларга, во-первых, беренчедән нык тазалык телим. Барсына бүтән абитуриентларга да тазалык. Икенчедән, әйбәт кенә яхшы билгеләргә генә әйбәт баллар җыеп, үзләренең мәктәпләрен, техникумнарын тамамлауларын телим. Әңгәмәгез өчен һеҙгә ҙур рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙгә Өфө дәүләт авиация техник университетының хәрби уҡыу үҙәге етәксеһе Мәхмүт Биглов менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һау булығыҙ.